Елки у нас в Перми с питомника, все с документами, все официально, все сделано. Мы у нас, ну, чисто экологически, чистые, как продукт, да, так же говорят. Я плохо просто. Товар российский и доллар, Да. то, что поднимается, мы Да, продаем. 400 до полторы, до 2000. Лучше живые, потому что дома в квартире запах стоит конкретный, а это для легких полезно. Нет, не ставлю. Во-первых, места мало. Места мало. Ну и потом дорогие елки. И кошки дома. И за один день не стоит натуральные деревья уничтожать. Этим людям я бы отрезала руки ну и ноги туда, чтобы не ходили. Живой, конечно, живой запахом, искусственный что, она просто стоит. А людям же, детям надо же искусственный, чтобы запах был бы дома, им приятно. Это же не моя профессия, что узнать, кризис или не кризис. Люди покупают, факты знаем. Искусственно как тора, шулай искусственно белән генә нитәбез. Ну, пользоваться итәбез и все. Чәчелми, нитми, нормально. Тора әйбәт. Все берут. Ну, лучше берут сосну и пихту. Ну, метр от 300 рублей выше. Пихта также. Качество, высота, объем, размер разная. Разная цена. Покупают. Раз в год можно разориться. Вчера вот одну продали, сегодня две. Ждем выходных. Выходные побольше уйдет. Без сугыш вакытында да юлка катып куядыр безгә. Башка бер нәрсә күрә алмыйбыз, хет шул юлкага үзләребез игрушка ясап белеп куядыр. Бу ердә бит инде чыны да бар. Без Таҗикстанда тордык. Безгә анда чын юлкалар юк, менә шул апам җибәрәдер безгә чынны да. Обязательно юлка бизедер безгә, ни безгә. Аның бер инде гөнаһсы юк. Куябыз обязательно яңа елга чыршы куймас ул. Ул үзенең нин әйтеп тора бит. Аның иседер, хушыдыр. Аннан соң ул ничектер бөтен туганнарын да, балаларын да якын күрсәтә. Аның тирәсендә әйләнмәсәк тә, ул да кырыда тора, конечно, хәзер. Элек бер яшь вакытта уртага куеладыр иде ул. Җәй көне чәчәкләр бүләк итәбез, кыш көне чыршы арасында, чыршы янында булабыз. Җәй көне аннан соң урманнарда, бәре шул чыршы янында булабыз. Ничек ул дингә кагылырга мөмкин?